Әкрен генә бар җиһанны ак төскә күмеп, энҗе каралар җиргә яба. Яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез, кадерле бабакабыз, хөрмәтле кодабыз, Мәүлид Хияли улы Сәддәновның да чәчләренә бәсләр кунып, 70 яшьлек юбилейлы туган көне килеп җитте. Бүген без аны, тормыш иптәше Сөрия Максутовна, кызлары Гөлнара, Гөлия, Эльмира, кияүләре Марс, Раис, Шәфик, оныклары Динара, Рамис, Лиана, Алина, Ләйсән, Элина, Динар, оныкчалары Ибрагим, Мәрьям, кода-кодагылары котлап, җылы теләкләребезне җиткерергә ашыгабыз, дип башлана әлеге котлау сәламе. Яңа Терешка, Новоспасская, Сызрань, Ульяновск, Урта Терешка, Вязовый-Гайдан килгән җылы теләкләрне тапшыруыбызда укып китәбез. Урта Терешка авылында яшәп килүче Сәддәновлар гаиләсенең батыр дәвамчылары булган әтиебез кичкенәдән үк бик акыллы, тырыш малай булып үсә. Үз авылы кызы, әниебез Сөрия Максутовнаны очратып матур гаиләләрен коралар. Татулыкта һәм мәхәббәттә безне, 3 кызларын акыллы итеп тәрбияләп үстерәләр. Инде без буй җитеп, барчабызда төрле якка таралышып, үз гаиләләребезне кырдык. Хәтта балалар гына түгел, онук та кучарга өлгердек. Әмма без бүген дә үзебезне Аллага шөкер бала итеп хис итергә мөмкинлегебез бар. Җылы, пөхтә иттереп җыештырган, чәчкә гөлгә күмелгән туган йортыбыз, туган өебезгә сөенешеп кайтырга яратабыз. Анда безне тәмле ашлар пешергән уңган куллы әнкәебез, мунчасын ягып, әткәебез көтә. Алар яшь чактан ук икесе дә тормышны сөеп яшәделәр. Өйдә дә, бакчада да, йортта да яратып хезмәт куйдылар. Әткәй Рассвет колхозының алдынгы комбайнчысы булды. Еш кына аның эшләве хакында газеталарда бастырдылар. Шул мәкаләләрнең берсендә хуҗалыгың алда булса, авызың балда булыр дигән әйтем белән аның хакында язганнар. Анысы шулай. Үзләре генә түгел, без балаларын да алар эшне сөергә өйрәттеләр. Әткәй хәзердә бал кортлары карый. Бер генә дә тик торырга өйрәнмәгән картларыбыз актив картлык кичерәләр дисәк, дөрес булыр. Газизларыбыз бер бөтеннең 2 яртысы булып гомер сөрәләр. Сокланабыз да, алардан бар яклап үрнәк тә алырга тырышабыз. Әткәебез, рөхсәт ит сине ихластан матур юбилеең белән котларга. Теләгебез алда да, әнкәй белән парлы килеш, бала аныклар бәхетенә сөенешеп, матур, иманлы, тулы, акыллы картлык кичерегез. Рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Күп санлы туганнар алда да сезне хөрмәтләп, ихтирам итеп, еш кына кунакларга килеп торсыннар. Дуслар, күршеләр сезнең яшәешегезне бизәп, янәшәгездә гөл булсыннар. Котлы булсын әти, туган көнең, кояш сиңа көлеп карасын. Салмак кына искән таң җилләре чәчләреңне сыйпап тарасын. Озын гомер бирсен Ходай дибез, кояш сиңа бирсен яктылык, барлык балаларың, оныкларың китерсеннәр бары яхшылык. Тулы тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән, саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр кемдә. Җир йөзендә синдәй кешеләр аз, шуңа сине бар да ярата. Әйтсәң бары матур сүзләр генә әйтеп була сиңа карата. Котлы булсын әти юбилеең, гөл чәчәктә итсен һәр көнең. Кырышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Гомер буе кешелекле булдың, балаларыңны сөйдең өзелеп, эшчән булдың, тырыш хезмәт сөйдең, һәм безгә дә шуны теләдең. Чәчләреңне әти шал басса да, күңелең көр, һаман яшәле. Җаның тыныч, тәнең таза булсын, кайгы хәсрәт күрми, яшәле. Хөрмәтле Мәүлид Хиялиевич, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
күлләрем, моңлы былбылларым диясең. Терәк каман безгә тормыш юлыбызда, әлдә сабыйлардай сөясең. Үч кызым сүзсез бәхетем минем, үч өметем дидің үскәндә. Өчебез дә әткәйтелик бергә, әни белән сиңа бәхет шатлык кына, гомер юлларыннан үткәндә. Бер авырлык сизми күрмичә без үстек, әзер булдың безне якыларга. Турлы карашларың белән син юаттың безгә кыен булган чакларда. Үч кызым сүзсез бәхетем минем, үч өметем дидің үскәндә. Өчебез дә әткәйтелик бергә, әни белән сиңа бәхет шатлык кына, гомер юлларыннан үткәндә. Кына булып хәзер еш кайтабыз, әни белән каршы аласыз. Күреп туярга да безне өлгермичә, моңсуланып озатып каласыз. Үч кызым сүзсез бәхетем минем, үч өметем дидің үскәндә. Өчебез дә әткәйтелик бергә, әни белән сиңа бәхет шатлык